Бүгенге тапшыруыбызны башлап экраннар алдына Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Санжапова Фирдәвес Рәхимҗан кызын чакырып алабыз. Бүген 5 февраль көнне ул үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен каршылый. Антылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Юлия Кияве Дамир оныгы Алимшик кытлап, йөрәк түрләреннән ургылып чыккан теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Безнең газиз яраткан кешебез 1973 елның 5 февралендә Яңа Кулатка авылында гаиләдә икенче бала булып якты дөньяга аваз сала. Кечкенәдән үк тырышлык куеп, бар эшкә дә өйрәнергә тырышып үсә. Мәктәпне тәмамлап, СПТУда тегүче һөнәрен үзләштерә. Кулына дипломын алган яшь белгеч буларак хезмәт юлын туган авылында пешекче буларак башлап җибәрә. Бары 18 яшендә гүзәл кыз үзенең мәхәббәтен очратып матур гаиләсен кыра. Яратып һәм назлап безне, ике шәшкәләре, кызларын тәрбияләп үстерделәр. Хезмәте аның узак еллар ипи пешерү комбинатында, аннары район үзәк хастаханәсенең инфекцияле авырулар дәвалау бүлегендә узды. Кайда гына эшләмәсен, намуслы хезмәте өчен аны бар хезмәттәшләре яратып хөрмәт иттеләр. Әткәй белән икесе дә бик тырыш кешеләр буларак үзләренең зур өйләрен булдырдылар. Гомере буе бер-берсенә терәк булган пар күгәрченнәр бар эшне дә, авырлыкны, шатлыкны да уртак бүлергә өйрәнделәр. Үсеп җиткәч мин кызлары Юлияны Самара шәһәрендә югары белем алу мөмкинлеген бирделәр. Мин аларга бик рәхмәтле. Бүгенге көндә яраткан һөнәремне сайлап, ак халат киеп, отоларинголог, интегратив медицина табибы, нутрициолог буларак хезмәт сөрәм. Әйтергә кирәк, уядан очып чыккан кыш буларак бүген хәрби хезмәткәр булган тормыш иптәшем белән ерак Владивостокта гомер сөреп, әткәй-әнкәйне оныклары Алим белән бәхетле иттек. Регинабыз исә бүген әти-әнием янәшәсендә куанычлары булып, Иске Кулатка 1 номерлы урта мәктәбенең чыгарылыш сыйныф укучысы. Кешенең эшке күңеле нинди тирә-ягыда шундый була диләр картлар. Бу бик хак сүзләр. Әнкәйнең йомшак һәм ягымлы күңелен җәй җиткәч бар тирә-юнь чәчкәгә күмелүе дәлилли. Ул уңган куллы хуҗабикә, аш-су остасы. Бүген әнкәй синнән 10,000 чакрым еракта булсам да күңелем белән янәшәңдә. Мин сине бик яратам, хөрмәт итәм. Алда да әткәй белән пар канатлы кагып, безне һәр вакыт җылы каршы алып озатып яшәсәгез иде. Син бар чакта мин бик бәхетле. 100гә җитеп, аны да узып, саулыклы картлык биләгез. Әниебез безнең. Сиңа күпме генә рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Һәр вакыт балаларның кайгыртуын тоеп, туган йортыбызның яме булып яшә. Хәерле, тыныч көннәр, бетмәс куанышлар, саулык-сәламәтлек телибез. Озак яшә, мәңге картаюны белмә. Газиз әниебез, нигезебезнең аклыгы, күңел кояшыбыз син. Барысы өчен дә сиңа Аллаһның рәхмәте яусын. Сабыр, кешелекле, олы җанлы. Сикәлтәле тормыш юлларында синең киңәшләреңә, тәҗрибәңә таянабыз. Күңел күзеңнең үткенлеге, күңелеңнең сизгерлеге безне күп бәлалардан, ялгышлардан саклап кала. Алга табада безгә кирәк булып, терәк булып, яшә дә, яшә әле. Рәхмәт әнкәй, кеше иттең, үстердең син сөйөк кызларыңны. Җил давылдан һәр чак саклый белдең, кызганмадың йөрәк назыңны. Якты тормыш миңа бүләк иткән өчен, җылы куеныңда гына йөрткән өчен. Рәхмәт сиңа әнкәй, 1000 рәхмәт. Авырлыклар аша, сынауларны җиңеп, бирешмичә безне кеше иткән өчен. Дөреслекне күреп, ялганнарсыз, туры сүзле була белгән өчен. Рәхмәт сиңа әнкәй, 1000 рәхмәт. Гомер юлын ялгышмый үтәрлек, аң белемнәр, нык тәрбия биргән өчен. Шик тамчысыдай саф күңелле булган өчен. Безгә һәр чак изге теләк теләп калган өчен. Рәхмәт сиңа әнкәй, 1000 рәхмәт. Хөрмәтле Фирдәвес Рәхимҗановна, алтын юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Әнкәйем күзләре, кызартмам йөзләрен, онытмам алтындай сүзләрен. Яшьләнә күрмәсен, кайгылар белмәсен, әнкәемнең нурлы күзләре.
Düşlerde görem Ənkəyimnin nurlu gözlərin Görürge tilmirem Düşlerde görem Ənkəyimnin nurlu gözlərin Tevfikli bul balam Sabır bul dip qala Çıksam eğer yıra